Молодцы, әфәрин диясе қалам. Енді сіз видео қараған арада біздің студияда қонақ барлыққа келді. Татарстан китап нәшриятының генерал директоры Илдар Сәғдатшин. Исәнмісіз, қайырлы кішілер. Илдар Камиш, қайырлы кішілер сізге. Барыста сізні сәлемлеуізге біз бик шат. Нешік сізге матч? Сіз мұнда қарап тұрдыңыз, күзәттіңіз, қамшы онаттыңыз ейтірге керек. Мен келгеш көресің бірінші шайбы кірттілер дейін. Бәлки шундан башланып кетірді, енді барсын қазір жиму сериясы. Шуға көре біздің үшімізді студияда да қолдырған мүмкіндер алдағы ойындарға. Бәлки мені матч, тотар матчы бұлырға тегештірді. Шуңа көреді хоккейсылар да шуңа бірінші шайбаны кірттілерді. Тотар рухы кірді бүгін хоккейға, емі қам сіз бізге тотарша китапларды алып келген. Тәқдим етіңіз әлі бізге. Китапларын мәнен керек китаплар шығарасыз бүгін. Шулай енді міне китап оқушыларын сүйіндіріп. Ғыммен алғанда Татарстан китап нәшрияты ол ел давамында 200-ден артық исемде китап нәшрияты. Бұл енді ял күннәрін алып атсақ, күн сайын бір китап деген сөз. Алар арасында енді балалар китаплары да бар, алар арасында шиғрият та, проза да, түрлі китаплар. Қайбірлерін берге де алып келдім. Бұл енді соңғы арада ең популяр китапларының бірісі серия білен шыққан шындай балалар үшін энциклопедиялар татар тілінде. Бұл спорт түрінде футбол дейілген. Көресіз ме? Қам әйтерге керек татарша рәсімлі барысы да юғары сифатта эшләнелгән. Шуңа күрә бар минем кайбер танышларым татарша матур китап табып булмый дигән. Менә юкны сөйләмәгез диясе килә. Менә алар күрәсезме? Заманча барысы да югары дәрәҗәдә эшләнелгән язылган китаплар. Шулай ук инде менә мондый китапларны да күрсәтәсе килә. Менә шулай түймәгә басып сөйли торган, җырлый торган китапларыбыз да бар. Татарча әкиятләр һәм татарча нәкъ менә әлеге рәсемнәр генә түгел, аудио язмалар, җырлар да тыңлап була. Бу балалар өчен менә минем балаларымда да хәтта бу китаплар бар. Карагыз әле, искиткеч бит бу, име? Ул сөйләшә торган китаплар һәм безнең президентыбызга рәхмәт, аның ярдәме белән бундай китаплар безнең Татарстандағы бүтін балалар бақшаларына таратылды. Әміне спорт деп әйттік, Илдар әфәнде, спорт белән чагыштырып буламы? Һәм безнең Акбарсның мәсәлән капитаны Данис Зариповны нинди әкияти герой белән бәлки чагыштырыр идегез сез? Менә мондагы кайсы әкияти герой белән әйтегез. Монда безнең бар Шиби, Кышлабай. Мен Данис Зариповны дөресен генә әйткәндә, безнең инде Тукайыбызның Япон хикәясе дигән әсәре бар. Менә шунда бер таш ватучы bir adam, ул инде кояш булып та карый, булут булып та карый, аннары кире әйләнеп, шул таш ватучыга фәрештәдән инде кире мине шул эшкә кире әйләнеп кайтыгыз дип сорый, һәм әйләнеп кайта. Безнең Данис Зарипов та шулай төрле җирләрдә йөреп кайтты да, менә туган җирендә монда аның хезмәте дә яхшырак бәяләнә дип. Кайтып төпләнде. Туган ягы торта, һәм инде Гагарин кубогы көтәләр. Данис Зариповның нәкъ әкияттәгечә, ул ахыргы елында менә үзенең уйнап инде Гагарин кубогын алырга хыялланып йөри. Безнең сүзләрегез тормышка ашсыны. Илдар әфәнде, әйтеп китегез әле менә заманчалык турында, гаджетлар турында. Име китаплар, әлбәттә басма китапларны бик яратабыз, укыйбыз, алабыз һәр вакыт. Ләкин сезнең китапларны аудио форматта да тыңлап була, име? Әйе, ансын айрым бер зур проект буларак, ансы өчен айруча менә күпме тыңлаучылар рәхмәтләрен җиткерәләр. Инде аның рәхмәте тагын да безнең президентыбызга, чөнки менә 4-5 ел элек башланган шундый проект аудио китаплар яздыру буенча. Алар хәзер инде 800-гә якын сәгать аудио китаплар безнең Tatkniga.ru дигән татар әдәбияты үзәге порталында эленгән, бушлай кирип аны Tatkniga.ru порталы. Анда тыңларга да мөмкин. Һәм үзеңә теләсәң күчереп тә алырга мөмкин. Аны инде безнең алтын тавышлы дикторларыбыз, телевидение дикторлары, театрдагы артистлар тавышландырды. Менә заманча китаплардан мин укыдым, барлык китапларны укып барам. Заманча китаплардан нәрсәләр тәкъдим итәр идегез? Менә мин беренче чиратта классиканы әйтми калдырдым. Менә мәсәлән, менә шушы Габдулла Тукайның Мәҗмугай әсәре дигән китап, ул 100 ел элек Тукай исән чагында үзе төзеп калдырган. Аның һәм үзе кызганычка каршы 100 елдан артык инде 12нче елда төзеп калдырган, һәм бу 13нче елда беренче тапкыр чыккан бу китап. Ул вакытта әле гарәп нинде шрифты белән. Бу менә шул вакыттан соң беренче тапкыр кириллицада бу китап чыгуы. Бу безнең Тукай музее белән бергә эшләнгән китап. Аны шуңа күрә классикларыбызны да унутмыйбыз дип әйтәсем килә. Китаплар турында сөйләшүне без сезнең белән ВКонтакте төркемендә дәвам иттерәчәкбез. Татарстан яңа гасыр тамашачылары белән әлегә саубуллашып торабыз. Очрашырбыз.
Келләр Камил, шәйемне без тагын бу соңгы китап турында әйтми калдырдык. Бакый Урманчы. Бакый Урманчы бит инде ул аны без бөтенебез рәссам буларак беләбез. Ә менә бу сенсацион китап дип әйтәсем килә. Монда аның рәсемнәре генә түгел, әле күпләр белми дә торгандыр. Аның шигырьләре дә туплап бирелгән. Әле аны гомумән күп кеше белми. Бакый Урманчының шундый шигъри таланты да булганын. Шундай югары сыйфат. Яңалыклар аша үзе өчен әйе. Мин китапларны бик яратам. Мин хәзер укый башладым. Рәхмәт бик зур сезгә. Хәки бүген безнең әйе онытмыйганың турында да, Илдар әфәнде бик зур рәхмәт килеп сөйләгән шәйле китаплар турында безнең белгечләр, экспертлар остагы студияда инде әзер